Көзле күңел күзгісі. Көзле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Тұрмыш харакет, ул қырыс. Тынып қалу ул тұрғынлық диләр. Бар кайбер кешеләр үзенә игътибар сорап, үзенең яшәвен раслап, шаулап, даулап йөрүчеләр. Бар шул яшәүне исбат итәр өчен туктаусыз көрәштә үзен күрүчеләр. Бар киресенчә мақсаты хакына, иленә, мәгънәсенә, теленә, моңына кирәк икәнен танып, матурлыкка омтылышта гомер итүчеләр. Әйе, дөньяга битараф караш ташлап түгел, үткәннәрдән бүгенгегә тамырларын саклап, рухи кыйммәтләрне яклап, кайнап торган тулы тормышта яшәүче ул бүген көтеп алган кунагыбыз. Аңлаугызча эфирда күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Мин аның авторы Зифа Нагаева, кунагымны һәм сезне кайнар сәламлыймын, дуслар. Инде туган телдә сезне көтеп алдык. Рифат һәм таныштырып та үтик. Күпләргә таныш. Мәгълүм булганча, күпләр бәлки әле ким икән ул Фаттахов дип тә торучылар бардыр телевизор караучыларыбыз арасында, һәм шуңа да тукталышта булып алыйм. Татарстан Республикасының Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды директоры, Рәсәйнең һәм Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, башка бик күп мактауларга лаеклы тапшыру барышында әле якыннанрак таныштырырбыз. Ничек килеп җитәләр Фаттахов? Рәхмәт, хәерле сәгатьтә, бик матур. Безнең инде бик күңелле вакыйга 28 августтан бирле без Татарстан якларында да танылу табып, туган тел инде һәр тарафта үз булып бара. Шуңа күрә Татарстаннан килгән кунаклар да безнең туган телебез белән бер яктан, шул яклардан Татарстаннан сәламнәр алып килгән кешеләр дип шундый якын итеп кабул итәбез. Аеруча сезне дип әйтәсе килә. Һәм иң беренче сорауларны әлбәттә бик мәшәкатьле, җаваплы, зур вазифаны алып барасыз. Күпләр танып белә, күпләр инде бик үк аңлап та бетмәгәннәр бар. Ул Рәшит Вахапов исемендәге фонд. Шулай бит без әйтәмдер. Һәм шул фонд белән бәйле бик күп матур фестивальләр уздырасыз. Бик күп тырышлык салына. Татарстанда байтактан бирле инде ул килә, барыла, әмма безнең Уфада хәзер генә танылып тора. Бу фестивальнең нәтиҗәләре, матур концертлар, чыгышлар, милләтебезнең горурлыклары күренә башлады, яңа ачышлар, яңа тавышлар барлыкка килүен күз алый башладык. Шуңа күрә дә әйдәгез якыннан таныштырып үтик. Шәхсән минем үзем өчен дә бик кадерле елларга алып кайтыгыз әле безне. Безнең бер ике чак бар иде. Өйдә патефон, һәм инде кичләрен җылы өйдә бер җирдән төтен чыкканда, әни шул патефонны уйнатканда, Әлфия апалар, Илһам абыйларның пластинкалар белән бер рәттән элеккерәк буын вәкилләрен арасыннан Рәшит ага Вахаповны җырлата торган иде. Ул кара пластинка, кызыл билле әле булса хәтеремдә. Сезне шул яктан дип ишеткәнмен. Бу дөресме? Сезне ни этәрде менә бу Вахапов юнәлешен алып китәргә? Рәхмәт. Шуннан да Рәшит Вахапов фондына, мен Рәшит Вахапов исеме аша килдем, инде сүздә юк. Рәшит Вахапов ул минем өчен бик якын, бик кадерле кеше. Ул минем авылдашым. Һәм әлбәттә аның белән минем яшьлек хатирәләрем бәйле. Минем Рәшит Вахапов исеме яшьтән үк күңелемә бик нык сеңде. Безнең өйдә ул елларда бу Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл районы Актуг авылы, безнең әбиебез Рәшит Вахапов турында сөйләде, чөнки алар авылдашырга туган яшьтәшләр, яхшы таныш булганнар, дус булганнар, бигрәк таның беренче хатыны Халифа ханым белән. Һәм безнең ял көннәрендә беләсез бит, Татарстан радиосы шимбә һәм якшәмбе көннәрендә көндез татарча концертлар бирә иде. Әмма ләкин безнең якларда бу инде теге бәлки Татарстан булмаган күрәдер, нәкъ шул вакытта радионың тавышын кысалар иде. Ягъни инде гуш итәләр иде. Һәм шунда минем әтием, менә безнең татар гаиләсендә күрәсең, уларга шул кадәр хөрмәт булган, игътибар булган. Миңа шундый эш куша иде. Менә ул теге радионы бик якын булсаң, колагыңа ишетелә кергән.
Һәм шул тапшыруларда сирәк кенә булса Рәшит Вахаповны бирәләр иде. Минем эшем менә шул радионы тыңлап тору бер сәгать буе. Әгәр дә Рәшит Вахаповны бирсәләр, ул радионы тиз генә әбинең колагына күчерү. Әби инде аны бик рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, сихерләнеп тыңлый, һәм шунда үзенең комментарийлары бирә. Эй, Рәшит, җырлыйдыр инде, кашларын сикертәдер инде дип. Менә шулай итеп Рәшит Вахапов миңа килеп керде, һәм алай гына түгел, менә бу әтинең мине шулай сәгатьләр буе утыртып Казан радиосын тыңлату, ул миңа бик зур тәрбия булды. Чөнки мин атнага 2 сәгать буе Татарстаннан, Казаннан яңгыраган бүтән җырларны, бүтән җырчыларны тыңладым әйе. Бу бит 7-8 яшьлек була. Менә шунда, шул вакытта миңа шын татар җыры, шын татармы керде. Анда бит безнең классикларыбыз. Шул Илһам Шакировлар, Әлфия Абзаловалар, Габдулла Рахимкуловлар, Тахир Якуповлар яңгырый, олырак бу вәкилләр яңгырый. Аннары килеп тагын безнең әбинең инде сандыгы бар иде ул, табигый ки, һәм ул сандыкта әлбәттә иң кадерле әйберләр саклана. Ул инде мәсәлән безнең теге сугыш елларында ятып калган Фаттах бабабызның бердән-бер фоторәсеме, ул Финляндиядә аерылып калган кардәшләребез, туганнарыбыздан килгән бер-ике хат, әбинең инде тәкәффенлекләре, һәм шулар арасында берничә нәшр әйткән кара пластинка, кара тәлинкә, Рәшит Вахапов тәлинкәләре. Һәм аны әбием бик сирәк чыгара иде. Ул күрәсең бит инде бик кадерле бер. Теге ниндидер бәйрәмнәрдә генә чыгара иде бит. Һәм кара патефонда уланы әйләндерә. Менә ул миңа хәтерлим Нурия, Әлфия һәм Урман булгандыр инде ул. Һәм мин шул вакытта шок катайдым. Минем өчен бер шок иде бит. Ничек инде радио кадәр радиодан, патефон кадәр патефоннан безнең авыл кешесе җырласын ди. Менә шунда шулай битеп мин Рәшит Вахапов белән беренче танышуым булды. Әлбәттә, менә без хәтер әйтәбез инде, милли тәрбия дибез әйе бит. Ул милли тәрбиянең гаиләдән, авылдан, мәктәптән килә. Менә мин шул белән бәйле рәвештә бер генә мисалны искә төшерәсем килә. Без 5-ми, 6-мы класста укыганда безнең татарча укытучысы Әнвәр ага Тажбулатов, ул менә мин хәзер инде еллар үткәч, аның нинди бөек педагог булганын аңлыйм әйе бит. Ул безне бер төркем балаларын Казанга алып килде. Һәм шуннан бер 15-20 кеше булгандыр, бер мине үземнән аерып татар зиратына алып китте. Бу бит инде 5-6 класста 12-13 яшьлек бала бит инде бит. Һәм шунда күрсәтте, менә ди бу Тукай кабре ди бит. Тукай беләбез бит. Тукайда бит анда татар зиратында бераздан баргач бер шәтекрәк Салих Сәйдәшев кабре. Менә бу Салих Сәйдәшев ди. Тагын бераз гына барасың, менә бу безнең Рәшит Вахапов ди. Минем өчен тагын бер шок булды. Менә безнең Рәшит Вахапов Тукайлар, Сәйдәштәр белән бер җирдә ята бит әйе бит. Менә шулай итеп ул минем өчен һәм шокта бер тетрәнү дә булды, һәм әлбәттә бик зур тәрбия дә булды. Казанга килгәч, мин әлбәттә Рәшит Вахаповның иҗаты белән кызыксына башладым. Бу инде 1985 еллар. Әмма ләкин аны белүчеләр инде бик аз иде. Аның теге җырлары да бик сирәк яңгырый иде. Теге мин сорап мөрәҗәгать иткән кешеләр дә бик инде теләр-теләмичә генә сөйлиләр иде. Чөнки бу теге Вахаповларның инде кадере бетә башлаган бер чор. Әйе. Әмма шул вакытта минем өчен тагын бер шок, тагын бер ачыш булды. Бер вакыт мин инде минем күңелемдә сүрелгән иде бит. Мин теге Вахаповның анды бәлки теге зур әһәмияткә ия шәхес дигән шикләр дә туа башлады. Һәм бер көнне бер вакыт мин Татарстан хәбәрләре дигән бер газета алдым. Мин менә хәзер аны күзалдым тора. Ул газетаның 3-нче битендә өстә бер кечкенә генә мәкалә. Ул бөек җырчы иде дигән. Мин карап кем турында икән бу? Кара Рәшит Вахапов турында. Һәм аста имза Илһам Шакиров. Һәм Илһам аби анда кыска гына язмада Вахаповка шул кадәр теге зур китаплар язарлык материал биргән. Ул анда Вахаповны татар җырының титаны, гиганты дип атаган әйе бит. Ул безнең бөек җырчыбыз. Һәм ул безгә үзеннән соң килгәннәргә юл күрсәтүче дигән. Һәм әйтәм, кем Илһам Шакиров әйткәч инде, мин бу сүзләргә ышанам. Шул менә Илһам абиның бу язмасы минем өчен бер ачыш булды һәм бер үзгәреш булды әйе бит. Һәм шуннан соң инде мин әлбәттә Рәшит Вахапов белән чынчылап, ныклап, ышанып бу эшкә керештем. Аның биографиясын өйрәндем, аның турында бик күп истәлекләр тупладым, истәлекләр җыйдым, китап та чыкты. Һәм менә шул Вахаповны исемен кайтару максатыннан
аның исемен мәңгеләштерү максатыннан, аның мирасын кайтару, алай гына түгел, шул дәрәҗәдәге безнең җыр сәнгатебезне кайтару максатыннан без 2004 елда Рәшит Вахап исемендәге татар җыры фестивален оештырып җибәрдек. Мин аны хәтерлим, ул 21 апрельдә булды, Тинчурин театрында. Бу шулай ук бер яңалык буларак кабул ителде. Анда бит без ул көнне яңадан яңгыраттык, аның җырлары, шул ук Нурияләрне, Әлфияләрне, Галия бануларны ебит. Һәм анда җыелган халык ул кичәне елап карады ебит. Чөнки ул бер халыкка сусауны баса торган бер тамчы иде ебит. Һәм шуннан соң безнең ул фестивальне без дәвам итәргә дигән фикергә килдек. Әлбәттә, фестивальне бит бер оештыручы да кирәк. Һәм шул фестивальне оештыру максатыннан без Рәшит Вахап исемендәге татар мәдәнияте фонды оештырдык. Әлбәттә, аның максатлары соннан киңәйде. Без инде төп максатыбыз итеп Рәшит Вахапов исемен, мирасын мәңгеләштерүгә түгел, инде гомумән профессиональ, югары татар җыр сәнгатен үстерүне, яшь талантлар эзләү һәм аларны сәхнәгә күтәрү максатын куйдык. Менә шул кадәрле матурлык минем өчен ачыш һәм тансык менә бу сезнең фикерләр безнең телевизор караучыларыбыз өчен дә дип әйтәсе килә. Шуңа күрә мин тынлыкны өркетми генә тыңлап утырам. Өркетмичә генә сорауда бүлеп бирмичә генә утырырга тырышам, ләкин нәрдә китмәс булып менә бу кайсыдыр мисалларга керсәк тә, тәңгәлләргә керсәк тә, эстрада турында хәзер сөйләшсәк тә, без кайташакбыз бу Рәшит ага исеменә. Ләкин менә шушы матурлыктан киткәнче үк, шушы Актүп авылыннан ераклашмыйча ук, аның үзе турында бер никадәр мәгълүмат аласы килә, шулай бит телевизор караучылар. Мин бик булган, менә сезнең әбиегез сөйләүләр буенча, мин әле колак беләгенә тиз ара ишетеп калдым, беренче хатыны дигәнне. Ул ничек аңларга, моны ничек гаиләсе булган аның. Ул вакыт бик җиңел генә заман булмаган, тиз генә аерылдың, тиз генә өйләндең, вакыты да түгел, шулай бит. Менә шул аның турында мәгълүмат бер никадәр алып каласы килә. Гаиләдә ничек үскәннәр алар? Күмәк бала гаиләсе. Ул Вахап Мулланың әтисе Вахап Мулла, ул авылдагы бик укымышлы кеше ебет, һәм бик тирән хөрмәткә ия кеше, дәрәҗәле кеше, һичшиксез ебет. Әмма ләкин менә без динне, шәригатьне, җыр, музыканы күпме генә тыя дип сөйләсәк тә ебит. Истәләргә караганда, аның өендә, аның һәр вакытта җыр, музыка яңгыраган. Чөнки Рәшит Вахаповның бер абысы гармунда уйный, кемдер скрипкада уйный, туганнары, Рәшит Вахапов кушылып җырлый. Әлбәттә, теге Вахап муллалары кушылып җырлаган дигән мәгълүмат юк. Әмма ләкин ул аларны тыйган дигән сүз дә юк ибит. Тыйган дигән сүз дә юк. Менә Рәшит Вахапов шул зур гаиләдә үсә, алар зур гаилә булып, инде ул Совет власты килеп җиткәч, беренче әлбәттә Рәшит Вахапов ул үзенең әтисенең мәктәбендә, мәдрәсәдә белем ала. Ул Коръәнне яттан белә. Хафиз Коръән дигән исем бар бит инде ебит. Һәм әлбәттә Вахап мулла аны син инде Рәшит бик матур, ахавың матур, моның матур дип, Коръәнне бик матур укыйсың, азанны бик матур әйтәсең дип, ул әлбәттә аны үзенең дәвамчысы итеп, мулла итеп күрә. Әмма 17-нче елгы революция әлбәттә үзгәрешләр кертә, һәм Рәшит Вахапов үзен ул чактагы бик матур һәм бик изге һөнәр укытучылыкка багышлый. Бәлки менә шул катлаулы хәлләр булмаса, Рәшит Вахапов мөгаен укытучы булып калыр иде бит. Аны бит инде мәктәп директоры итеп куялар. Аны мөгаен оештыру сәгатендә булгандыр. Теге менә шул Галия бануларны җырлап биргән чакларларны спектакльләр куеп. Әмма ләкин менә шул 30-нчы еллар аны авылдан китәргә мәҗбүр итә. Ул авылдан качып диярлек итә бит. Чөнки аларга әтисе белән аралашуны тыялар. Һәм алар ике авыл арасында төрле куаклар арасында очрашулар бит. Һәм Мәскәүгә качып китә. Менә шул Мәскәү аша ул Казанга килә. Мәскәү аша Казанга килә. Бәлки ул әйберләр булмаса кем була бит? Теге тарихта бит шартлы фигыль юк. Шартлы фигыль юк. Беренче гаиләсе аның авылда туа, беренче гаиләсе туа. Ул күрше авылдан, Петряков дигән авылдан. Менә ул тарихта шундый әйберләр була, май аенда аларның туйлары була, майын туйлары. Һәм шул көнне бик нык кар ява. Бик нык кар ява. Майда кар ява. Һәм Вахап мулла әйтә, бу гаиләнең бәхете булмый ди. Менә шуннан да бу гаиләнең бәхете булмый, ул таркала гаилә. Чөнки Рәшит Вахапов 1941 елны Мәскәүдән Казанга чакырыла, Казанга китә, һәм хәлифә ханым
Мәскәүдә кала. Мәскәүдә кала. Маны бит теге аларның ирбән хатын арасын шәрехләп тә булмый инде бит. Нәрсә булгандыр дип. Әмма ләкин менә теге истәкләргә караганда Рәшит аны катка чакыра, үзе белән Казанга бара да, ике балалары булаларның бит, исән ике балалары вафат була. Әмма ләкин ул бармый. Ул әйтә балалар юк. Безгә анда барудан файда юк дип. Күрәсең инде теге хатын-кыз сизгәндер аны бит. Киселгән шулайдыр. Әмма ләкин ул үзенең Мәскәүдәге гаиләсен гомер буе сагынып үзелеп яшәгәндер дип уйлыйм. Аның мисалы да бар. Теге бик бер фаҗигале мисалда 1957 елда Мәскәүдә татар әдәбияты һәм сәнгате көннәре үткәрелә. Һәм Чайковский залында Вахапов чыгыш ясый, һәм ул 3 билет бирә гаиләсенә. Улына, кызына һәм хатынына. Әлбәттә, улар бик көткәндер инде концертка килми. Һәм шунда Әлфия дигән җыр вакытында ул әлбәттә аларны залдан эзли, мөгаен бит инде инде урыннарда белгәнне беләдер әйеме. Һәм 3 урын кыз утырган, ул утырган, ортада буш урын. Менә шунда Әлфияны җырлаганда күзе шуда төшә дә һәм тавыш өзелә. Ул сәхнәдән чыгып китә, бу бит хөкүмәт концерты, декада концерты. Һәм әлбәттә моның өчен Рәшит Вахаповка бик нык эләгә инде. Сондан ул теге партия җыелышында моны карыйлар. Рәшит Вахаповны профессиональ сәләттә гаеплиләр, әмма ләкин алар мөгаен аның йөрәгендә, күңелендә нинди утлар янганын, нинди яшел яңгырлар янганын белмәгәннәрдер. Бу гаиләдән аерылу һичшиксез Вахаповны гомере буе бик авыр психологик бер халәттә тоткан. Казанда да инде ул матур гына гаилә корып җибәрә. Биюче Зәйтүнә ханым белән аларның шулай ук 2 балалары. Кызганыч шулда озын гомерле булмый. 1962 елда бит инде Рәшит Вахапов бик яшьли, 54 яшендә вафат була. Вахаповның гаилә тормышы да үзенең гомумән тормышы кебек шактый катлаулы, каршылыклы һәм мин фаҗигале дип беләм. Менә инде бу мәгълүматлар күптән без белергә тиеш булып та белә алмый яшәгән мәгълүматлар, чөнки үткәннәр белән бүген генә бәйли торган, менә бу юнәлештә килә торган эш дәрәҗәле алып барулар бик сирәк. Күренеш кызганычка каршы. Шушы матурлыкка тукталыштан соң әлбәттә җитди мәсьәлә, бигрәк тә җанны борчый торганы һәм инде бигрәк тә күтәрелештә бүген Рифат Әхмәт улын күтәрелештә тотканы, дәрәҗәле булган ул продюсерлык хезмәте. Мин уйлыйм, продюсер булып тумыйлар. Шулай бит. Продюсер булып җитлегә бер кеше җитештерә үзен шәхес дәрәҗәсенә һәм продюсер дәрәҗәсенә кеше үзен үзе җитештерә торгандыр. Инде бәлки шәништереп әйтсәң дә буладыр, бу юнәлештә хәзерге заманда күп продюсерлар вакытында җитлеккән, җитлекмәгән үзләре белә торгандыр. Мин дә алар белән бер юлга куймыйча сорау бирәм, продюсерлык хезмәте. Менә шулар җайлап китердеме сезне? Шул Вахапов юнәлешендәге тавышларны барлыкка китерү, милләтеңә хезмәт итү, шушы сәнгатьтә дәрәҗәлерәк күтәрелеш булдыру ниятеме? Менә инде бу турыда җентекле иштәс килә Әхмәт ишетде. Язмыш бит һәр кешене әкрен генә теге яки бу урынга яки бу дәрәҗәгә әзерләй бит. Мин мәсәлән кайчан башланды икән минем бу продюсерлык хезмәтем дип миңа шуны та биргәннәр бар. Бу мин теге бала чакта ук авылда концертлар оештырып йөри идем бит, үзешчәннәрне. Бу бәлки шуннан да киләдер әйеме. Аннан бер бик кызык әйбер булды. 6-нчы класста укыганда мине Артык дигән лагерьга җибәрделәр. Ул бит инде дөнья күләм лагерь, халыкара лагерь. Шунда Башкортстан анда бит ни була инде, беренче көнне танышу һәм бүлү отрядларга. Башкортстаннан килгән бер ханым, Кадрия дигән ханым, Кадрия Садуловна бугай. Ул инде татар кызы булды бикән, башкорт кызы мин хәтерләмим. Әмма мине татар икәнне белгәч, әйдә мин сине үз отрядыма алам диде. Ул үз отрядына алды. Әмма ләкин бу отряд бәхәскәме, бәхәсезлеккәме бик уникаль отряд булды. Бу музыкаль отряд булды. Бу барабанчылар һәм быргычлар отряды. Анда килгән һәрбер кеше музыкаль белемле. Кемдер барабанда сызгырта, кемдер барабанда уйный, кемдер бер сызгырта. Мин инде теге авылдан килгән, музыкаль белемем юк. Барабанда мин аят, бергә дә аят. Һәм шунда башлана инде безнең иртәгә нәрсә?
Аныңша birinci күнне анда теге демократия җилләре уйный башлагандыр инде. Бүтән җыелып балалар, безнең отрядның балалары, анда бит инде бик бүтән нидән Советлар Союзыннан. Анда Казакстанда, Кыргызстанда, Үзбәкстанда, Россиядә бүтән республика вәкилләре. Һәм шулар җыелып мине отрядның совет рәисе итеп сайлап куйдылар. Бу birinci көнне булды. Инде шунда белмәдем, танышу нәтиҗәсендә микән. Икенче көнне безне әзерләй башладылар. Өченче көндә сменаны ачу тантанасы. Һәм бу тантанада безнең отряд, барабанчылар, бергәчә отряды алда бар, сызгыртып барырга диш уйнап барырга. Миндә барабан да юк, бергә дә юк. Безнең килде Довгөл дигән, Сергей Довгөл дигән, бу бүтән лагерның өлкән пионер вожатые. Һәм монда сканда башланды. Бу Фаттахов ничек килеп эләккән монда? Һәм миңа да моны күчерергә кирәк башка отрядка. Булмый бу бит инде. Әлбәттә дөрес түгел. Күчереп булмый. Мин халык тарафыннан сайланып куелган рәис. Менә бит. Нишләргә уйлап таптылар миңа ни? Флаговой байракчы. Бетәбезгә уйлап карагыз. Дистәләгән отряд бара иде бит. Отряд алдында быргычылар бара, барабанчылар бара. Һәм шулар алдыннан мин байрак күтәреп барам. Бу теге язмышның бер кечкенә генә мизгеле булды микән? Менә мин 46 көн буе музыкаль белемем булмаган килеш, шул барабанчылар белән, быргычылар белән җитәкчелек иттем. Дигәндә Аллаһ менә шулай булачаксың инде. Бәлки. Нидер тамга ясап. Бәлки. Менә буны теге мин бу гына узган елдан уйлана башладым. Менә шундый тормышта бер штрик бер хатирә булды бит. Менә инде бу милләтне моңны яратулар бөтенесе менә бу авылдагы әлеге тәрбия, мөхит барысыннан да килә. Ләкин дә шушы юнәлештә әле эшлим дип җиңсезгану барысына да килми. Менә бүгенге көнне продюсер буларак бит инде ярыйсы гына уңышларга ирештегез, күренеп торган уңышларга ирештегез. Без хәзер танып белгән исемнәр барлыкка килде. Без якын иткән тавышлар барлыкка килде. Һәм инде дәрәҗәле хезмәте бүгенге көндә шушы продюсерлык эшенең хезмәте турында танышып үтәсе килә. Бүген кемнәр белән, нинди яшьләр белән эшлисез һәм ничек аны сайлау юллары, аларны булдыру, аларны туплау, нидер кастинглар үткәрү, ничектер авыллар, элек авылдан авылга йөргәннәр филармониядә, сайлап китергәннәр, тавышы барларны караганнар. Әле сез менә бер үзегез бер җан шушы фонд өчен тырышлыкта, шушы юнәлештә эшләп туплыйсыз. Менә шулар хакында инде хәзер якындан беләсебез килә инде. Рәхмәт. Безнең бит инде фестиваль 2004 елны башланып киткәч, без шундый бер фикергә килдек. Безгә бит шул Вахаповлар, Бигичевлар, Шакировлар дәрәҗәсендәге яшьләр дә кирәк дип. Иң зур кимчелегебез безнең андый яшьләребез юк дигән фикергә килдек. Һәм фестиваль кысаларында яшь башкаручылар конкурс оештырып җибәрдек. Аның рәисе, беренче рәисе һәм 10 еллар дәвамында Илһам ага Шакиров булды. Сүз уңаеннан безнең фестивальнең бик уңышлы эшләп китүендә Илһам аганың роле бик зур булды. Безнең беренче көннән бирле бүгенгәчә яклап, саклап килгән шәхесләрнең берсе. Аңа бик зур рәхмәт. Һәм менә шул 2007 елда безнең беренче конкурс булды. Анда безнең шактый яшьләребез катнашты. Әйтик, менә анда Фирус Кахиров гран-при булды. Шунда Рөстәм Асаев, Айгөл Сагынбаева, Марсель Вагизовлар, Сирнат Эдиновалар мактаулы урыннарны алды. Һәм әлбәттә бу бит инде теге яңгыры җилләре, үзгәре җилләре искән чаклар, демократия җилләре искән чаклар. Шунда безнең яшьләр килеп чыккач, аларны үстерү, алар белән эшләү теләге дә барлыкка килде. Һәм ничектер инде менә шул уйланулар үзеннән-үзе продюсерлык өчен алып килде. Әлбәттә, ул әле беренче адымнар гына иде. Һәм хәзер дә әле безнең татар мөхитендә продюсерлык хезмәте инде бик киң тамыр җәйгән дип әйтмәс идем. Чөнки ул әле үзенең беренче адымнарын гына ясый. Әле ул бик зур авырлык белән бара. Каршылыклар, кыенлыклар аша бара. Әйтик, беренче елларда хәтта продюсер дигән сүзне бездә теге көлеп кабул итәләр иде. Инде бер сүгенү сүзе буларак кабул итәләр иде. Хәтта олы дәрәҗәдәге кешеләр дә име. Әмма ләкин һәрбер яңалык безнең тарихтан күренгәнчә бер вакытта да җиңел генә бирелмәгән. Мин ышанам, продюсерлык хезмәтенең киләчәге бар. Чөнки безнең инде бүтән теге мәдәниятның үсеше, бигрәк тә эстраданың, шоу-бизнесның үсеше, аның закончалыклары, тарихи закончалыклары шуңа алып килә. Без бу
төр хезмәттән файдаланмыйча булдыра алмыйбыз. Әлбәттә, менә бигрәк тә бүгенге көндә катлаулы заманда продюсерлык хезмәте үз урынын табачак. Инде ул таба килә. Хәзер инде аңа мөнәсәбәт тә үзгәрә. Мәсәлән, моннан берничә ел элек кенә миңа бик югары дәрәҗәдә әйтәләр иде, продюсерлык хезмәте безгә кирәкми, татар мөхитенә ул безгә ят әйбер дип. Шул ук миңа әйткән кешеләр югары дәрәҗәдәге татарда продюсерлык хезмәтен үстерергә кирәк дип сөйлиләр хәзер. Шул кешеләр әйбер, моннан берничә ел элек кенә. Бу табигый әйбер. Чөнки безнең бит инде тормыш үсеш үзгәреш белән бәйле. Бу табигый әйбер. Аннары менә безнең соңгы вакытта бит инде продюсерлык хезмәтенең кайбер аңлашылмаучанлыкларда, кайбер конфликтларда килеп чыга. Булар да табигый әйбер. Аларны теге булай әйтү бер яктан гына җиңел, аларны чишү, хәл итү бик авыр булса да, әмма аларның төп сәбәбе безнең әле традицияләр юк. Тәҗрибә юк. Традицияләр булгач, тәҗрибә булгач, матур тәҗрибә булгач, матур традиция булгач, инде нидә бер җайга салынгач, ул проблемалар да хәл ителер. Шәхсән мин үзем, миңа аларны үземнең теге күңелем бирәгән ашап кергә туры килсә дә, мин аларның инде бер үсеш этаплары дип, менә бу продюсерлык институтының, продюсерлык хезмәтенең үсеш этаплары, үсеш проблемалары дип кабул итәм. Әлбәттә, безгә аларны туры кирәк. Ул бик авыр эш, бик катлаулы. Теге инде кайвакытта безнең татар башкорт мөхитенә, безнең милли мөхиткә туры килмәгән күренешләр дә бар. Әмма ләкин без ул кыенлыкларны үтмичә мөмкин түгел. Без аларны сикереп бит алмыйбыз. Ничектер теге менә бу тарих тарафынданмы, язмыш тарафынданмы, инде күпме дәрәҗәдә безгә турыдан-туры катышырга туры килә икән, моннан качып булмый. Бар бит әле бер яклы менә башка төр каршылыклар булса, төрле юллар буйлап бар бит әле шушы эш дәрәҗәсендә яшьләрнең үзләре белән эшләү. Яшьлек ул үзе гомумән түземсезлек. Аларга акырны тизләйтү кирәк. Аларга бүгенгә иртәгәсен, киләчәктә үзенең җырчы буласын күрергә кирәк. Аларга эшен күрсәтмичә артист буласы кирәк. Үзенең хезмәт өлешен кертмичә бәяле буласы кирәк. Дөресме? Менә бу яктан да бик авыр. Һәрберсе үзен җырлый башлагач та шәхес итеп таный башлый. Шуңа күрә менә бүгенге көндә күпмегә максатлар теләгән теләкләрегез күпме күләмдә ирешелә килә. Максатыгыз хакына ирешелгәннәр бармы? Әйе, менә минем килешүләрем буенча, төзелгән килешүләр буенча бүгенге көндә менә нинди таләпләр куелган, бергә эшләү хакына шуларны үтеп, җырчы булып барганнарым бар дип, бармак белән санарлык булса да бармак андыйлар булса әйтә алабыз бүген исемнәрен. Әлбәттә, продюсерлык хезмәте ул менә бу кайтып ул бик авыр хезмәт инде яме. Ул бит хәзерге көндә без кайбер очракта бу сүзнең мәгънәсен аңлап бетермибез яме. Хәтта ки хәзер билет сатучылар да үзен продюсер дип йөртәләр бит. Продюсерның иң төп хезмәте, иң төп вазифасы ул продукт җиткерү бит. Ул нолдан башлап теге ахыргы дәрәҗәгә кадәр продукт җиткерү. Аннары продюсерлык хезмәтен кемнәрдер һәм бик матур чагыштырулар теге тирән шахталардан, океан төпләреннән мәрҗәннәр чыгаручылар белән дә ебит. Чөнки ул эш бик авыр, бик катлаулы эш. Мәсәлән, инде океан төбеннән затлы ташларны, энҗе мәрҗәннәрне чыгару, ул бит әле үзеңнең тормышыңны, гомереңне куркыныч астына куеп та чыгаралар алар. Һәм алар аны чыгарып, ялтыраткач, кемнәрдән аны файдалана, ул теге энҗе мәрҗәнне чыгаруч турында оныта, уйлап та бирмиләр. Менә бу чагыштыруда юк түгел, әйе бит. Буларга хаклы дип уйлыйм. Аннары, мәсәлән, продюсерлык хезмәте ул бит җырчының башлангыч этабында бик кирәк бит. Һәм башлангыч этабында менә әйтәләр бит, ракетаны күккә очырганда җирдән аерылып киткәндә, 70% энергия китә икән, 70% энергия. Менә җирдән аерылып 70%. Очып йөрү өчен калган 30% җитә. Менә бу мен продюсерлык хезмәте белән шулай дип уйлыйм. Иң беренче этап, төп этап бит. Продюсер белән эшләгәндә нинди генә авырлыклар, кыенлыкларга дучар булырга туры килсә дә, яшь җырчы бер вакытта да оттырмый. Улыта.
Чөнки ул үзенә бик зур капитал ясый, исем ясый. Ә ул исемне акыллы булсаң, бик озак еллар дәвамында бик уңышлы файдаланырга мөмкин. Инде менә сезнең сорауга җавап биреп, әлбәттә, Аллаһка шөкер, безнең андый исемнәр бар име. Мәсәлән, әйтик, шул Фаттахов белән Рифат Хатуллинны гына билгеләп үтик. Алар нәкъ безнең фестивальдә канат чыгарганнар. Ул бит әйтәләр бит, бездә яхшылык эшләр дә суга салып йөрмәле. Халык белмәсә дә балык булыр дип. Әмма бездә халык та белә бит. Менә күптән түгел генә Ярчаллы шәһәрендә бер бик кызыклы очрашу булды. Анда 80-90 яшьләге әби бабайлар, Рәшит Вахаповның теге фанатлары, үзләре җыелып, беркем оештырмыйча, Рәшит Вахаповка багышлап кичә оештырганнар. Алар Вахаповның репертуарын җырлыйлар, аның турында истәкләр сөйлиләр, һәм шунда мине дә чакырдылар кунак итеп. Ул концертны оештыруга минем берни катнашым юк, һәм хакимиятнең дә бер катнашы юк. Менә бу теге Рәшит Вахаповның халыкчанлыгы турында да сөйли булса кирәк. Һәм шунда кичәне алып баручы Гөлзада ханым, энергетик мәдәният йортының директоры, ул миңа теге күңеллерәк булсын дип уйлагандыр инде, Вахапов фестивален мактады һәм халыкка мөрәҗәгать итә. Вахапов фестивале чыгарган яшьләрне беләсезме дип. Халык кычкыра. Фаттахов диләр, Рифат Хатуллин диләр. Сен беләләр дибек. Һәм менә шул вакытта гына сорау да бирәсе килә. Менә очырдыгыз кошларны. Мин башка төрле сез аны күбрәк тирәнтен аңлап, асыл ташлар белән, мәрҗәннәр белән матур иттереп шундый үзегез чагыштырып матур итеп дәштегез. Ә мин әйтер идем, ана кеше буларак, продюсер бүгенге көнне, үзем җыр язучы буларак, миңа калса эстрадада җырчының әтисе яки әнисидер. Ничек баланы җитәкләп өйрәтәсең, атлап китәргә, тәрбиялисең, чыгарасың баланы кешелеккә, башта шул бәләкирәк мөхиттә, аннан киңәйтәсең мөхитен. Миңа калса бу бик зур җаваплы эш. Бик менә алар Ышкан кошлар кайтарып бирә торганы хакында уйланганда бик зур сораулар туа. Ләкин очты да кош, ул бит балалар йортында тәрбияләнеп очмаган, шулай бит. Балалар йортында тәрбияләнгән бала да кире кайта очкан уясына һәм бирә ул шушы җылылыгын берникадәр булса да кулыннан килгән кадәр җылылык биргән уяга. Менә бу нәүбәттән Сезнең ышкан кошларыгызга әйтер фикер юкмы? Сезнең ышкан кошларыгыз белән сез канәгатьсезме? Гомумән һәр вакыт шулай танытырлык җырчылар әзерлим дә, очрам да, минем эшем генә шул дип әйтергә уйлыймы әллә, Рифат Әхмәтов? Безнең бит татар дөньясы, татар мөхите бик катлаулы ул. Бит. Мин теге татар эстрадасын сөйләсем килми, һәм сөйләр хакым да юк. Чөнки теге мин үзем шуның үзәгендә кайным инде. Мин күп дәрәҗәдә үземдә шуның өчен җавап бирәм. Җаваплы әлбәттә. Әмма ләкин мин кабатлап әйтәм, менә бу процессларны үтү, авыр катлаулы процессларны үтү, тәҗрибә туплау, ул һәр нәрсәне һәркемне үз урынына куяр. Әлбәттә, мәсәлән, әйтәләр бит теге бывших учителей не бывает дип. Бывших продюсеров тоже не бывает, наверное. Чөнки алар барыбер, ул бит аның белән 5-6 ел эшлисеңме, 3 ел эшлисеңме, ул бит инде бер формаль эшләр генә түгел. Аны бит теге үз балаң кебек кадерлисең, йөрәгең аша үткәрәсең, ул һәрбер җырны, һәрбер чыгышны, аның теге аларның беренче адымнары ясаганда, сәхнәдә чыгыш ясаганда кем күбрәк борчылгандыр? Алармы, ягъни залда утыручы Рифат Фаттаховны дип. Кемнең теге чәчләре күбрәк агаргандыр? Ансын теге бер Ходай Тәгалә генә белә име. Шуңа күрә мин кай вакытта аларны әлбәттә күзәтәм, чөнки мин бит аларны күрмәшә булдыра алмыйм. Һәм кай вакытта күңелдәрни. Чөнки бик талантлы, зур талантка ия җырчылар түбән дәрәҗәдәге репертуарга йөз тота башлыйлар. Мәсәлән, мин әйтеп күрәм, мин булар янында булсам, мин мәңге бу җырны йыртмас идем дип. Чөнки аларны һаман шул югары дәрәҗәдә күрәсе килә. Аларны үсештә күрәсе килә. Әмма ләкин теге тормыш ул бик катлаулы бер, ул гел без теләгәнчә генә бармый. Ни кызганычки. Менә хәзер бүгенге яшьләребез арасында булса, туган телле караучылар арасында яшьләр тавышлы гына булса, бәлки сезгә бару юлларын сорасалар. Менә без шундый кеше белән тапшыруда таныштырдылар. Ничек итеп бер җырга рәхмәт. Әйе.
Яшьләр белән без бая сөйләшә башлап, бөтен продюсерлык хезмәтенең киләчәге бармы дип. Бар дип әйтәм, мин ни өчен әйтәм? Чөнки менә безнең бөтен тәҗрибәбез начар түгел, шул Филүстәр, Ришатлар, бит Азаплар, Анистар булсын. Бүгенге көндә нинди генә зур проблемалар булмасын, продюсерлар белән эшләргә теләүчеләрнең саны арта бара. Менә мин теге моны әйтергә ярый икән инде, бу теге туган тел тыңлаучылар, бу Рифат Фаттахов бик тыйнаксыз дип әйтерләр. Бүген безнең эшләргә теләүчеләр чират тора. Мин аны теге 100% белеп әйтәм. Чөнки без бит йөзләгән кеше белән эшли алмыйбыз. Бүгенге көндә мәсәлән мин 4 кеше белән эшлим. Менә сез әйткән Рәмиз Габбасов, Азат Абитов, Гүсерин Абдуллина, хәзер Айсул Габдинова белән эшли башладык әйеме. Кай белән әйтергә туры килә, бераз сабыр ит дип әйбит. Берәр ел көт дип тә андыйлар да юк түгел. Мәсәлән, без бит ничек сайлап алабыз яшьләрне? Без Рәшит Вахапов исемендәге яшь башкаручылар конкурс үткәрәбез. Менә ул конкурска булган игътибар. Бу шулай ук продюсерлык хезмәтенә булган мөнәсәбәттә. Мәсәлән, 2013 елда безнең конкурста 33 кеше катнашты. 33 кеше. Бу профессиональ конкурс өчен бик зур сан. Чөнки безнең төп максатыбыз, төп таләбебез, төп шартыбыз конкурста катнашучының музыкаль белеме булырга тиеш. Ягъни ул музыка йортында укырга тиеш. 2015-тә 33 катнашты. 13-тә гафу итегез. 2015-тә 97. 3 тапкыр артты. Быел менә без конкурсны үткәрдек. Сүз уңаеннан форсаттан файдаланып, мен туган тел телеканалына рәхмәт әйтәм килә. Чөнки без аны быел Уфада үткәрдек һәм нәкъ менә туган тел каналы ярдәме белән. Һәм быел безнең 130-га якын кеше килде. Бу яшьләрнең беренче, бу бик күренекле һәм бик сөенечле фаалия бит. Безнең мәсәлән 130-га якын кеше профессиональ конкурста катнашып, профессиональ сәхнәгә чыгарга тели икән. Бу бит үзе генә дә безнең җыр сәнгатыбызның киләчәге бар дигән сүз. Була аламы шундый сайлану вакытларында, очрашуларда, яшьләр мөрәҗәгать иткәндә шундый тавыш килеп чыгу мөмкин. Бәлки аның ата-ана ярдәменә мохтаҗ ул, аның бәлки шул кадәр моңлы тавышын кемдер күреп алуга ул мохтаҗ. Бәлки укырга аның бик матди ягын кайгыртучы кешесе юк. Бу вакытта сез алып күтәреп бу тавышны юнәлеш биреп укырга андый да юллар таба аласызмы? Чөнки дә бит авылларыбызда элегректән Әлбәттә, мин аңладым. Мин сездән аңладым, рәхмәт. Менә мәсәлән Азат Абитовны алдыга ебит. Ул безнең конкурста килде, профессиональ белеме юк иде. Ул кат-кат тыңлагыз инде, мен тыңлагыз инде дип. Ярар, без хәзер конкурс шартларына шундый бер өстәмә керттек. Жюриның профессиональ белеме булмаганнары тыңларга да хакы бар дип. Хак мәҗбүри түгел, теләсә тыңлыйлар дип. Без бу 15-нче елда Абитовны тыңладык һәм жюри әгъзалары әйтте. Әйдәгез, biz бу егеткә игътибар иттек. Моның үзенчәлеге бар дип. Мәсәлән, Мингулаби Галиев, Рифат, бу егетне чыгындырырга ярамый, моның үзенчәлеге бар дип. Һәм чыннан да безнең гала концертта да ул үзен бик матур күрсәтте. Әмма ләкин аның профессиональ белеме юк иде. Һәм менә безнең фонд аны үз исәбеннән хәзер Мәдәният сәнгать институтында укыта. Без теге милләт мәдәният турында бик матур сөйләшеп утырабыз, анысы дөрес һәм кирәк тә. Әмма ләкин без бер нәрсәне онытабыз бит. Продюсер ул спонсор түгел. Продюсер ул ярдәм итүче бай абзый түгел. Продюсер ул менеджер. Алай гына түгел, продюсер ул бизнесмен. Контрактта килешүдә язылган. Контрактның төп максаты яшь талантны үстереп табыш алу диелгән. Шуңа күрә безнең яшьләр кайвакыт дөрес аңламый. Менә Рифат Фаттахов белән эшли башлыйм да, ул миңа тыгдан акча табар, моннан акча табар, мине сәхнәгә чыгарыр, мин 1-2 ел эшләрмен дә, шуннан вәссәлам китеп барырмын дип. Бу принципта дөрес әйбер түгел. Продюсерлыкның үз вазифалары бар. Һәм продюсерлык килешүенә кемдер әзер икән, бу дөньяда бит әле мөмкинлекләр, ниндидер теге үзенең хокукларын белән берәттән biz диалектиканы беләбез. Хукук белән берәт нәрсә бар, бурычлар да бар. Син килешүгә риза булгансың икән, килешүгә кул куйгансың икән, һәм килешү биргән мөмкинлекләр файдалансың икән, рәхим итеп сине үтәргә дә тиеш. Ягъни без тагын бер бик зур проблема килеп торабыз. Бездә әле җәмгыятьтә хукуки культура югары дәрәҗәдә түгел, йомшак итеп әйткәндә.
Менә бу сорау иң мөһим сорауларның берсе, минем бирәсем килеп, халык өчен, кызыксынучылар өчен, бүген сәләтле дип үзен таныганнар өчен кирәкле җавап булды. Шуңа күрә без бу тукталышны эшләргә тиешлек сез бар чакта. Рифат Ахмедович, эстрада, төрле юнәлештә, менә үзгәреш җилләре исәбибез Татарстанда шундый проект та бар, төрле проектлар белән дә үзгәртеп тә карау бар. Шоу бизнеста кайнагыз. Эстрада нинди генә үзгәрешләр кичерми. Шулай бит. Ниләр кыра бүгенге эстрада күңелегезне? Ниләр белән бөтенләй килешмисез? Ниләрне үзгәртер идегез шәхсән, үзегезнең фикерегезне ишетәсе килә утырда? Әлбәттә, үсеш үзгәреш булырга тиеш инде, һич шиксез. Чөнки теге замана җилләреннән башка да замана җилләрендә теге искәнен сизмичә мөмкин түгел бит инде, алардан да качып булмый. Әмма ләкин беренчедән менә безнең бөек остазыбыз Рәшит Вахапов әйткән, җырчы тамашачы артыннан барырга тиеш түгел, тамашачы җырчы артыннан барырга тиеш дип. Без кай вакытта менә халык шуны сорый бит, халыкка шул кирәк дип бер яклы гына фикер йөртәбез. Халыкның бит әле зәвыгын тәрбияләү дигән әйбер дә бар. Сәхнәгә чыккан кешенең бик зур социаль җаваплылыгы бар. Хәзер бу хакта әйтсәң, кай вакытта хәтта күреп карыйлар бит. Сиңа теге диванга караган кебек карыйлар. Әмма ләкин сәхнә бит ул залдан бераз өстәрәк. Бу бик тирән мәгънәгә ия. Сәхнәгә син чыгасың икән, ул бөтенләй бер матур булырга тиеш. Шуңа күрә сәхнәгә чыккан кеше, ул менә моя без әйттек бит инде, тиз генә теге табыш алу, йолдыз булу, ул гына түгел, бик зур җаваплылыкта. Ул бу теге матур сүзләр булса да, ил каршында да, милләт каршында да, киләчәк каршында бик зур җаваплылык. Менә бу хакта да без уйларга тиеш. Әлбәттә, бүгенге эстрада ул бик катлаулы күренеш инде. Ул бик катлаулы күренеш, ул теге урамдагы һава торышы кебек, анда да бит матур итеп кояш та чыга кай вакытта, усал җилләр дә исә, куеп яңгыр да ява. Нишлисең? Эстрада шундай бит. Ул эстрада, ул шулай да ул безнең яшәешебезнең бер чагылышы ул, бер көзгесе. Андагы барган күренешләрне инкар итеп булмый. Аларны кайбер очракта танырга да туры килә, алар бәйсеп эшләргә туры килә. Әмма ләкин никадәр генә без бу теге үзгәреш дип сөйләсәк тә, безнең өчен, әйтик, татар, башкорт өчен, мин уйлыйм, һәр милләт өчен иң мөһиме ничек кенә үзгәреш ясасаң да милләтне югалтмаска иде. Безнең милләтне югалтырга хакыбыз юк. Чөнки эстрада, без бит инде эстрада дигәндә теге җыр сәнгатендә гомумән нәфис сәнгать, әлбәттә. Нәфис сәнгате турында сөйләп барабыз. Эстрада оригинал жанр турында да, бию турында да сөйләп барабыз. Эстрада ул милләтне милләт итеп саклап калучы факторларның берсе. Безнең өчен, әйтик, менә шул җырлы, моңлы халыклар өчен эстраданың, җыр сәнгатенең хәлиткечә әһәмияте бар. Шул кызганычка каршы ахырына табан китеп бара, вакыт җитезлегендә үтә, шундый кызыклы шәхессез. Этап эшләп була тапшыруларны, чөнки дә менә мондый шәхес эләккән вакытта кунакка дип әйтәсе килә. Ләкин шундый сорауның менә бер генә җөмлә белән булса да җавабын алып, шәхси якка да күчәсе килә. Рифат Ахмедовичның, чөнки кызыклы бит телевизор караучыларыбызга, продюсерсыз шулай да җитәкләп алып баручысыз, аның өчен яшәртүче, сәләтле күрсәтүче продюсерсыз чыга аламы, сәләтле булса да җырчы? Әллә юкмы? Катгый рәвештә әйтәләсез белән. Чыга аламы, чыга алмыймы продюсерсыз җырчы? Бүген хәтта гәрчә әйтсәләр дә, синең сәләтең искитмәле дисәләр дә. Мин моңа башкача җавап бирсәм барыбы? Продюсерның иң төп вазифасы йөзләгән, меңләгән кеше арасыннан әнә шул талантны сайлап алу. Һәм шул талантны сайлап алу гына түгел, талантны ачарга, күтәрергә дә ярдәм итү. Әлбәттә, продюсер белән эшләү ул һәркемнең хукукы, бурычы түгел. Син продюсер эшлисең килә икән, талантыңа ышанасың икән, рәхим итеп эшләсеннәр, үссеннәр, халкыбызны, милләтебезне, сәнгатебезне байтсыннар. Менә инде хәзер әйтерләр, шундый җыр сүзле, шундый милләтпәрвәр шәхес утыра, үзе хакында
Зифа bir-iki kelime söz de әйттермәде диярләр. Шәхси тормышым белән сез килә диярләр. Чөнки без белә Вахапов фестивальләренең хәзер төп хуҗасы кем икәнен ныграк белеп калабыз. Бүген якыннанрак таныштык, шундый эчке күңел дөньягызга якынайлык. Берникадәр дип әйтәсем килә. Барып тоташыр өчен әле монда әллә ничә тапшыру кирәк. Шәхси тормышы, гаилә халаты, ничек менә хезмәт ял итәргә шундым үземнең тормышыма дигәндә ул нинди күренешләр белән бәйле. Әлбәттә, менә инде сез үзегез дә беләсез, миннән яхшырак беләсез, безнең теге милли эстрадабызда, бигрәк тә соңгы елларда продюсерлык хезмәте дә җиңел түгел, йомшак итеп әйткәндә. Бик йомшак итеп әйткәндә әйтергә була. Әлбәттә, бу шартларда сакланып калырга, күп бер үсешкә ирешер өчен ул тыл кирәк. Һәрбер кеше өчен тыл ул гаилә. Минем, Аллага шөкер, мине аңлаган һәм йоклаган әнием исән. Аллага шөкер, ул бик зур бәхет әйе. Менә миңа сорау бирәләр бит. Син авыр чакларында нәрсә эшлисең дип. Була минем бик авыр чаклар бит. Мин дә шундый сорауларны бик күпләп тизеп куйган монда. Вакыт. Менә бирде дип уйлагыз. Бик ничек үзеңә тынычлык табасың дип. Мин гафури чукынып китегез дип әйтәм дә Казаныгыз белән, кайтам да китәм әнием янына. Менә әнием янына кайтып бер көн торсам, мин теге туган авылымның анда Сарысаз буйларын йөрсәм, әниемнең пешергән тәмле ризыкларын ашасам, һәм әнием янында бер көн калсам, минем бүтән авырларым югала. Менә шуннан мин актуктан бөтенләй икенче кеше булып кайтам. Әлбәттә, минем гаиләм миңа ярдәм итә, минем хатыным миңа ярдәм итә, аңлыйлар алар бит. Менә тормышта кайбер була бит инде, кайбер вакыйгалар. Минем хатын миңа 40 ел буе булмаса да, 25 ел буе бер сорау бирмәгән бара бит. Ул аны бик биләсе килә, мин аны беләм. Миңа аны 100 кеше бирде ул сорауны бит. Әмма аны миңа әни бирми, һәм минем хатыным бирми. Чөнки ул сорауны бирсәләр, алар мине бик ныграк җитәләр, аны беләләр. И беләсе килә бит шул сорауны. Бирмәгәннәр, биләселәр. Без ишетик әле. Шуңа күрә минем Аллага шөкер балаларым бар бит. Балаларым бар. Минем кызым Айбикә хәзер безнең белән бергә эшли. Ул безнең университетның пиар бүлеген битерде. Пиар бит инде бүгенге көндә безнең уртак эшебездә бик кирәк. Ул аны бик матур алып бара. Һәм әле минем белән бик нык бәхәсләшә, мине өйрәтә дә. Әтисен бераз артта калып барасың дип, кирәк заманча эшләргә кирәк дип. Аллага шөкер, бу яктан күңелем тыныч, һәм мин аларга бик рәхмәтле. Инде менә теге бераз мишәлләрне булса да, тагын бер фикер әйтәсем килә, яшьләргә бит, яшьләр турында сөйләшәбез бит инде. Бу җәһәттә минем бер генә фикер әйтәсем килә, бик тавышлы, талантлы яшьләргә бит. Тавыш ул сезнең шәхси казанышыгыз түгел. Тавыш ул Ходай, хәтта сезнең әтиянигезне казанышы түгел. Тавыш ул Ходай Тәгалә тарафыннан бирелгән, табигать тарафыннан бер мөгъҗиза булай бит. Әмма ләкин менә шул тавышка ия булу, ул бик зур җаваплылык. Менә шул тавышны матур итеп саклап, аны үстерү, аны халыкка, киләчәккә хезмәт иттерү, ул бик зур бурыч һәм бик зур җаваплылык. Шундый матур фикерләр яңгырады. Моннан алда гына мин әйтергә теләгән идем. Бүгенге яшьләргә, үзәргә теләктә булган яшьләргә ни әйтер иде икән Рифат Әхмәтович дисәм, миннән алда ул шушы матур сорауга җавап биргән кебек булды. Бик зур рәхмәтләр әйтәбез безгә туган телгә санлап чакрымнарны якын итеп еракларга килеп җиткән өчен. Беләсезме, Рифат Әхмәтович, кайбер күңелләргә юл табасың, ләкин ник кергәнеңә үкенәсең. Анда чокырлар, анда сикәртәләр, анда җимерек күперләр. Кайбер кешенең күңеленә керәсең, шул кәефкә киленәсең. Менә мин бүгенге тапшыруда рәхәт кичереп ял итеп утырдым. Сезнең телне тыңлап, сезнең җанның моңын тыңлап, сезнең шул кадәрле туган телгә җаваплы карашта икәнегезне санлап, хайран тамашада утырган кебек булдым. Һәм үземә бу тапшырудан, хөрмәтле дуслар, бик күп фәһем алдым. Була кешелек дигән зур йөрәкне аз булса да җылытыйм, үз йөрәгем җылысы белән дип йөгереп яшәгән гомерләр.
Мин сезне шушы як кешесе дип, шәхесе дип танып калам тапшыру ахырында. Рәхмәт үзегезгә бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тыңладыгыз. Минем героем кебек күзгә күз карашып аралашыр кешеләрегез күп булмасын, аз булсын, ләкин булсын. Киләсе күрешүләргә кадәр.